Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу галә расулиһи сәййидина Мухәммәдин вә галә әлиһи вә асхабиһи әҗмәгыйн. Мөхтәрәм дин кардәшләр, укытучылар, әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Барчаларыгызга да Аллаһ Субхана Тәгаләнең сәламнәре, рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре булсын. Мәҗлесләребез мөбарәк мәҗлесләрдән булсын. 2018 ел Диния нәзарәте тарафыннан күренекле дин эшлеклесе, мәгърифәтче, җәдитчелеккә нигез салучыларның берсе Галимҗан Баруди елы дип игълан ителде. Галимҗан Баруди атаклы Мөхәммәдия мәдрәсәсенә нигез сала, аның эшен тиешле дәрәҗәдә оештырып, төрки дөньясында атаклы уку йорты итеп таныта. Бу чор техник һәм технологик күтәрелеш чорлары иде. Бу уку йорты шул чор таләпләренә туры килә торган фән галимнәрен, фикер ияләре һәм сәясәтчеләр хәзерләп, татар халкын бөтен дөньяга таратуга зур өлеш кертте. Гомумән, ул чордагы җәдиди мәдрәсәләр дөньяви югары уку йортларының нигезе, башлангычы булып тордылар. Шулай ук бу чор нигезе динсезлеккә корылган инкыйлаблар чоры иде. Бу чорда дин әһелләре хәзерли, халыкка әхлакый тәрбия бирә торган кадыйми мәдрәсәләр артталык булып каралды, алар көлү, кимсетелү объектларына әверелделәр. Фән бүген дөнья белән идарә итә, технология искиткеч югары дәрәҗәләргә җитте. Без фәнгә ияреп, әхлак та үсәр, коммунизм булыр, Дөньяда гаделлек хөкем сөрер дип уйлый идек, әмма без уйлаганча булмады. Әхлак фәнгә параллель рәвештә үсмәде, киресенчә, әхлаксызлык арта, гаилә төшенчәсе бетә, балалар тумый, җинаятьчелек арта, үзара гына түгел, хәтта илләр арасында да киеренкелек көчәя генә. Җәдитче мәдрәсәләрнең башлангычы, нигез асылы булган кадыйми мәдрәсәләр яңадан үзләренә игътибарны җәлеп итәләр. Бүгенге әхлаксызлык хөкем сөргән җәмгыятьтә кадыйми мәдрәсәләрнең җитмәгәнлеге торган саен үзен ныграк сиздерә. Дүртенче сентябрьдә Болгар академиясенең официаль ачышы булды. Болгар академиясен төзү фикере туу белән аның эшчәнлеге турында төрле бәхәсләр башланды. Кемдер бу академиянең җәдиди булуын, кемдер кадыйми булуын, Хәтта дини уку йорты булуын онытып, кайберәүләрнең аны татар халкына бөек фикер ияләре хәзерли торган дөньяви уку йорты гына булырга тиеш дигән фикерләре дә яңгырады. Кыскасы, бу уку йортын һәркем үзенчә күрергә тели, бездән дин әһелләренә фәкать Аллаһ Тәгалә динебез, милләтебез өчен хәерлесен насыйп кылсын дип дога кылу гына кала. Ничек кенә булса да, дини мәгариф төзелде, аның түбәнге һәм югары ноктасы бар. Бу система безнең кабул ителгән стандартларның кимчелекләрен күрсәтәчәк, аңа үзенең төзәтмәләрен кертәчәк. Моңа аптырарга кирәк түгел, дөньяви мәгариф стандартлары һәрвакыт үзгәртелеп, камилләшеп торган кебек, дини мәгариф стандартлары да үзләренә үзгәрешләр кертүне, камилләшүне таләп итәләр. Моннан 30 еллар элек җәмгыятьтә дингә уңай караш башланды, якшәмбе мәктәпләре, беренче мәдрәсәләр оешты. Бүгенге мәдрәсәләргә нигез шул елларда салынды. Ул елларда күпләр өчен гарәп хәрефләре үзләре үк гарәп теле булып тора иде. Милләтнең азатлыгын тәэмин итүне үз өстенә максат итеп куйган Татар иҗтимагый үзәге мәктәпләрдә инглиз теле укыту урынына гарәп теле укытуны таләп итә башлады. Дингә сусаган халыкта бу яклау тапты һәм кайбер мәктәпләрдә гарәп хәрефләре өйрәтелә башлады. Бу эшкә аз-маз гареф таны, хәреф таныган милләтпәрвәр апалар алынды. Гарәп теле дәресләре дип атала иде бу хәреф өйрәнүләр. Бер ел хәреф өйрәнәләр, икенче ел хәреф өйрәнәләр, ә тел турында бернәрсә дә юк. Чөнки укытучы апалар хәрефтән башканы белмиләр. Бу ата-аналарда ризасызлык китереп чыгарды һәм алар яңадан инглиз телен өйрәнү таләп итә башладылар. Бу халыкта, безнең халкыбызда 1000 елдан артык кулланышта булган гарәп графикасына мәхәббәт түгел, киресенчә, нәфрәт кенә тудырды. Бүген дә кайберәүләр өчен гарәп хәрефләре гарәп теле итеп күзаллана. Коръән укырга һәм намаз укырга өйрәтсәң, бу инде мәдрәсә була. Алар фикеренчә, мәдрәсә шул дәрәҗәдән күтәрелергә тиеш түгел. Бу фикер мәдрәсә гә укырга керүчеләр арасында да, мәдрәсәләр белән идарә итүчеләр һәм аларны контрольдә тотучылар арасында да бар. Монда дөрес аңларга кирәк, урта профессиональ белем бирү оешмасы буларак, буларак, мәдрәсәләргә таләпләр җитди булырга тиеш. Мәдрәсә тәмамлаган шәкерт чын мәгънәсендә урта дини һәм дөньяви белемгә ия булырга тиеш. Сүз дә юк, без дини уку йортлары, әмма без дин дәүләттән аерылган дәүләттә яшибез һәм безнең белемебез шушы дәүләт кануннарын бозмыйча, дини кануннарның үтәлешен тәэмин итәрлек дәрәҗәдә булырга тиеш. Безнең уку, укыту методикасы һәм стандартлар бүгенге көн таләпләрен канәгатьләндерергә тиеш. Эш мәдрәсәнең кадими яисә җәдиди булуында түгел. Дөньяда җәдиди мәдрәсәләр дә, кадими мәдрәсәләр дә бар. Мәсәлән, Пакстанда инкыйлабка кадәрге җәдиди булган Мөхәммәдия мәдрәсәсе программасы белән укытыла торган мәдрәсәләр бар. Кавказда, Төркиядә татарларның инкыйлабка кадәр булган кадими мәдрәсәләр программалары белән укытыла торган мәдрәсәләр бар. Алар барысы да үз төбәкләрендә абруйлы мәдрәсәләр булып саналалар. Мин чыгышымның башында Дөньяви уку йортларының чишмә башы булып дини уку йортлары торуы турында аңлатырга тырыштым. Бүгенге көндә дини уку йортлары бернинди үзгәрешләр дә кичермәделәр, 100 ел элек ничек булсалар, шулай калдылар. Ә менә дөньяви уку йортлары югары дәрәҗәләргә ирештеләр. Кемнең генә Кембридж, Оксфорд кебек уку йортларына барып белем аласы килми икән? Ә бит атаклы совет галиме Сергей Петрович Капица бу дөньякүләм танылган уку йортларының ни сәбәпле шундый югары дәрәҗәләргә ирешүен аңлатып түбәндәгеләрне әйтә, Чынлыкта югары дәрәҗәдәге белемгә остазлар белән даими ныклы мөнәсәбәттә булу белән генә ирешеп була. Бу яктан караганда, Кембридж һәм Оксфордның мәдрәсәләр белән уртаклыклары бик күп. Барыгыз Бохарага, Сәмәркандка, анда мохит нәкъ шулай оештырылган. Шәкертләр остазлар белән бергә яшиләр һәм остазлар шәкертләрнең тәрбиясе белән шәхсән һәм даими рәвештә шөгыльләнәләр. Бергә яшәүләре сәбәпле алар беркая да китә алмыйлар. Монда шулай ук шәкертнең актив эшчәнлек алып бара торган коллективка иртә кереп китүе дә зур әһәмияткә ия. Дөньяви уку йортларының югары дәрәҗәләргә ирешүен мәдрәсәләр тәэмин иткән икән, Бүгенге көндә инде үз чиратларында алар да безгә бурычларын кайтарырга тиешләр. Ягъни безнең мәдрәсәләрнең, безнең мәдрәсәләрдә белем бирүнең югары дәрәҗәләргә күтәрелүендә ярдәм итәргә тиешләр. Әгәр дә югары дәрәҗәле белем бирү системасы турында сүз алып барабыз икән, без дөньяви уку йортлары белән эш алып барырга мәҗбүрбез. Без моннан беркая да китә алмыйбыз. Хәтта дөньяви уку йортлары, дөньяви галимнәр үзләре теләмәгән очракта да без моңарга омтылырга тиешбез. Һәр нәрсәнең зәкяте булган кебек, алар да дини уку системасының җимеше буларак зәкятләрен бирергә тиешләр. Әбу Бәкер радыяллаһу ганһу ничек итеп үз вакытында зәкят җыюны таләп иткән, без дә алардан таләп итәргә тиешбез. Әгәр дә без дини укуны, дини белем бирүне югары дәрәҗәгә күтәрмибез икән, ислам дөньясын яулап алган фетнәләр, сугышлар һичшиксез монда да килеп керәчәк. Мин 1994 нче елда Йолдыз мәдрәсәсенең мөдире итеп билгеләндем. Без беренче көннәрдән үк Яр Чаллы педагогия институтының ул вакыттагы җитәкчесе мәрхүм Шәрәфетдинов Зиннур Тәлгать улы белән уртак тел таптык. Без иң элек Йолдыз мәдрәсәсе, аннары Тәнзилә кызлар мәдрәсәсе белән пединститут арасында уртак килешү төзеп, мәктәпләрдә гарәп теле һәм ислам дине нигезләре укытучысы дигән белгечлек буенча курслар оештырып, мәктәпләргә укытучылар хәзерләдек. Безнең шәкертләргә дәүләт шәһадәтнамәләре бирелде һәм алар мәктәпләрдә укыттылар, дәресләр бирделәр. Без шул вакыттан бирле педагогия институты белән араны өзмәдек. Бездә 20 елдан артык инде татар телен, әдәбиятен һәм тарихын Яр Чаллы дәүләт педагогия университеты доценты, филология фәннәре кандидаты Хаҗиев Ринал Исмәгыйль улы укыта. Без мәдрәсәнең эшен шәһәребезнең югары уку йортлары, аларның галимнәре белән киңәшләшеп алып барабыз. Яр Чаллы дәүләт педагогия университеты проректоры, педагогия фәннәре докторы, профессор Мөхәммәтшин Азат Габделхак улы, университетның татар теле һәм әдәбияте, аларны укыту методикасы кафедрасы җитәкчесе, доцент, филология фәннәре кандидаты Галиуллин Радик Рамил улы, Казан Идел буе федераль университетының Яр Чаллы филиалы профессоры, физика-математика фәннәре докторы Сибгатуллин Дамир Сөләйман улы, университетның доценты, сәяси фәннәр кандидаты Гаетдинов Илдар Хәертдин улы кебек шәһәребезнең галимнәре безнең иң зур ярдәмчеләребез, киңәшчеләребез булып торалар. Без мәдрәсәбездә төрле фәннәр укытырга, төрле темаларга лекцияләр белән чыгышлар ясарга шәһәребезнең башка дәрәҗәле галимнәрен дә җәлеп итәбез. Алар белән төрле түгәрәк өстәлләр оештырабыз. Киләчәккә планнар төзибез. Кыскасы, без мәдрәсә эшчәнлеген аларның белеменә, тәҗрибәсенә таянып алып барабыз. Без шулай ук үз эшебездә башкалабыз галимнәре белән дә тыгыз элемтәдә торабыз. Татарстан Җөмһүриятенең Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтының урта гасырлар бүлеге җитәкчесе, тарих фәннәре докторы Илдус Котдус улы Заһидуллин, Россия лингвистик фәннәр академиясе академигы һәм Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе академигы Мирфатыйх ага Зәкиев, Россия Гуманитар фәннәр академиясе академигы, профессор, филология фәннәре докторы Марсель ага Бакировлар кебек дөньякүләм танылган галимнәребез конференцияләр, төрле чаралар уздырганда бик теләп катнашалар, мәдрәсә эшчәнлегендә үзләренең бәяләп бетермәслек киңәшләрен бирәләр. Мәдрәсәнең эшчәнлеген алып баруда без, әлбәттә, бу әйтеп кителгән уку йортлары һәм шәхесләр белән генә чикләнмибез. Халкыбызның бүгенге көндә ге кебек авыр хәлдә калганы юктыр. Дине зәгыйфь, теле бетәрлек дәрәҗәдә. Монда кемнедер гаепләүдән милләт өчен бер файда да юк. Беркемне дә мәҗбүриләп теленнән, диненнән тыймадылар. Мәсәлән, без мәдрәсәбезнең 25 еллык эшләү дәверендә һәрвакыт татар телендә генә укыттык һәм мәдрәсәдә оештырыла торган барлык чаралар да фәкать татар телендә генә бардылар. Узган елда Татарстанның көнчыгышындагы инкыйлабка кадәр булган мәдрәсәләрнең, анда укыткан остазларның эшчәнлегенә, андагы уку-укытуга, кулланылган уку әсбапларына багышланган Татар мөселман мәгарифе музеен ачтык. Соңгы биш без соңгы биш елда татар телендә һәм басым ясап әйтәм, тагын да бер татар телендә җәмгыять тормышын тотрыкландыруда ислам динен нең әһәмияте исемле дүрт фәнни-гамәли конференция оештырдык. Шуларның икесе халыкара фәнни-гамәли конференция. Бу елның унбишенче мартында узган конференциядә дөньяның алты иленнән, Россиянең биш шәһәреннән 13 профессор, фән докторы, 27 фән кандидаты, дин галимнәре катнашты. Конференция материалларыннан зур күләмле җыентык бастырылды һәм РИНЦка, Российский индекс научного цитирования-га, ягъни Россия электрон китапханәсенә кертелде. Һәм бүген бу конференция материалларын бөтен дөньяда карый һәм куллана алалар. Безнең конференцияләрнең сыйфаты елдан-ел үсә. Аллаһ насыйп итсә, киләсе елның мартында чираттагы конференцияне уздырырга җыенабыз, хәзерлек эшләре инде башланды. Узган ел мәдрәсәбезне барлыгы 52 шәкерт тәмамлады. Аларның диплом эшләрен үзләрен бер җыентык итеп бастырырга булыр иде. Бай эчтәлекле, тирән мәгънәле һәм тиешле таләпләргә туры китереп эшләнгән хезмәтләр. Бездә якшәмбе мәктәпләре яхшы гына эшләп килә. Узган ел 78 төркемдә 1205 кеше Коръән укырга, намаз укырга өйрәнде, әхлак дәресләренә йөрде. Мәдрәсәбездә актлар залы, үз студиябез һәм ютубта үз каналыбыз бар. Без мәдрәсә тормышын һәм татар мөселман мәгарифенә багышланган видеофильмнар һәм шулай ук татар тарихын чагылдырган, гомумән, үзебезнең тарихны чагылдырган видеофильмнар төшердек һәм бу эшебезне дә әле бүген дә дәвам итәбез. Без боларга дөньяви уку йортлары һәм югары дәрәҗәләргә ия булган галимнәребез белән килешеп эшләү сәбәпле генә ирештек. Без инде хәзер үзебезнең эшчәнлегебезне дөньяви югары уку йортларыннан, анда хезмәт куя торган галимнәрдән башка күз алдына да китерә алмыйбыз. Бүгенге дини белем бирү, тәһарәт, намаз кебек гыйбадәтләр дәрәҗәсендә генә булырга тиеш түгел. Без шәкертне югары дәрәҗәдә фикер йөртергә өйрәтергә тиешбез. Олуг сәхабәләрдән булган Гали радыяллаһу ганһе, Балалар киләчәк заман кешеләре булу сәбәпле, аларны киләчәк заманга карап тәрбия итегез, дип әйткән. Чынлап та, без киләчәк кешеләрен тәрбиялибез. Әгәр дә без мәдрәсә кадими яисә җәдиди булырга тиеш дигән фикер белән генә чикләнәбез икән, без киләчәк заман кешесен тәрбияли алмыйбыз. 100 ел элек алар кадими яисә җәдиди булганнар. Бүгенге көн күзлегеннән караганда, алар икесе дә кадими. Бүген яңа төр җәдиди мәдрәсәләр кирәк. Кембир, Кембридж, Оксфорд мәдрәсә мисалында югары дәрәҗәләргә ирешкәннәр икән, без дә шушы югары уку йортлары мисалында эшебезне эшебезне оештырырга тиешбездер. Капица әйткәннәрдән бер нәрсәгә игътибарыгызны юнәлдерәсем килә, остазлар шәкертләрнең тәрбиясе белән шәхсән һәм даими рәвештә шөгыльләнәләр. Ягъни, Кембридж һәм Оксфордны югары дәрәҗәләргә күтәргән нәрсә, ул студентта югары әхлакый сыйфатлар тәрбияләү. Ә без, киресенчә, бүген фәннәргә игътибарны күп бирергә омтылып, шәкерткә әхлакый тәрбия бирүне онытып җибәрәбез. Бүген кайбер укытучыларның үзләренең эшләрен дәрес бирү белән генә чикләүләре мине гаҗәпләндерә. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә әйтә, Чынлыкта син күркәм холыктасың, ди. Без шәкерткә беренче чиратта күркәм холыкны ирештерергә тиешбез. Без барыбыз да милләтебезнең киләчәктә үз дәүләтчелеге булган милләтләр белән тиң дәрәҗәдәге өстен милләтләрдән булуын телибез. Күренекле мәгърифәтче, мөфти Ризаэтдин Фәхретдин, Холыклары гүзәл булган милләт мотлака дөньяда өстен вә могтәбәр булачактыр, ди. Бүген безнең академиябез бар һәм без уку-укыту процессын бүгенге көн таләпләренә туры китереп тәмамлаган тәмамланган бер система итеп карый алабыз. Болгар ислам академиясе Оксфорд, Оксфорд һәм Кембридж кебек бөтен уку, укыту һәм тәрбия эшләрен бер җирдә каралган тулы бер комплексны үз эченә ала. Монда укытучы һәм укучы бергә. Татар халкының дингә, дини мәгарифкә мәхәббәте турында горурланып, мактанып сөйләргә яратабыз, әйдә сүзебезне гамәл белән күрсәтик. Шәех Шәех Габдерразак әс-Сәгъди һәм Шәех Исмаил Бөлбел кебек галимнәр безгә белем бирергә килгәннәр икән, алыйк алардан үзебезгә тиешле белемне, мөмкинлекне кулдан ычкындырмыйк. Мин бу мөрәҗәгатемне яшьләргә карата әйтәм, чөнки яшьләрдән академия турында нигә Казанда түгел, нигә Мәскәүдә түгел, анда бит беркая да барып булмый, аның инфраструктурасы юк, дигән кебек ризасызлыклар ишетергә туры килә. Аның нәкъ шушында һәм шушылай булуы, минемчә, иң яхшысы. Белем алырга килгән кешегә нигә шәһәр кирәк, нигә тегесе, нигә монсы кирәк? Бар монда библиотекасы, бар уңайлы бүлмәләре, бөтен шартлар тудырылган. Тиешле белемне алып бетергәч кайтырлар шәһәрләргә. Мин бүген чыгышымда дөньяви һәм дини уку йортларының хезмәтчелегенең әһәмияте тен үземнең күзлектән чыгып һәм Ак мәчет мәдрәсәсенең эшчәнлеге мисалында аңлатырга тырыштым. Болгар ислам академиясе һәм бу академиягә шәкертләр әзерләп бирә торган Россия ислам университетлары, әлбәттә, ике белемне дә үз эченә ала һәм аларның оештыручылары булып дөньяви уку йорты һәм дөньяви галимнәр торалар. Аларда дини кадрлар хәзерләнсәләр дә, аларның дөньяви уку йортлары белән уртаклыклары күп. Әмма аларга шәкертне урта дини уку йортлары хәзерли. Шуңа күрә урта мәдрәсәләрдә белем бирүнең ничек булуы һәм аларның дөньяви югары уку йортлары белән ничек хезмәттәшлек итүләре аеруча әһәмияткә ия. Безнең дини мәгарифтәге тырышлыгыбыз фәкать бер максатны күз алдында тота. Бүген инде ул турыда мөфтиебез дә әйтеп китте, ул милләткә хезмәт итә торган бөек кеше, шәхес хәзерләү. Ул максат безнең төрле конференцияләрдә генә сөйләнеп калмасын өчен, без максатыбызны шәкертнең күңеленә сеңдерергә тиешбез. Шәкерт үзе теләгәндә генә тиешле нәтиҗәгә ирешергә була. Ягъни аның өчен безгә шәкертнең үзеннән теләтергә кирәк. Без аның аңарга булган мөнәсәбәтебез инде шулай булырга тиеш, ул бу белемне үзе теләп алырга тиеш. Гомәр радыяллаһу анһ әйткән, Бөек, зур эшләр турында уйламаган, омтылмаган, дәртләнмәгән кешеләр беркайчан да бөек кеше була алмаслар. Ягъни, шәкерт әгәр дә үзе телими, теләми икән, шундый бөек эшләр турында аңарга омтылмый, дәртләнми икән, без күпме генә аңардан бөек кеше ясарга теләсәк тә, аңардан Беркем дә чыкмаячак. Шуңа күрә без бөтен миебезне, күңелебезне бирергә тиешбез шушы шәкертләрне тәрбияләү өчен. Һәм монда инде, әлбәттә, без инде бөтен чараларны да кулланырга тиешбез һәм, әйткәнемчә, нинди югары дәрәҗәгә ирешкән булсалар дөньяви уку йортлары, без инде дини уку йортлары да алар белән мөнәсәбәтләрне арттырып, Бергә-бергә эшләп, бергә-бергә үзебезнең дини менә шушы гыйлемне бирү осталыгын арттырырга тиешбез, шәкертләребезне әзерләп, киләчәк буын кешеләре, Галия радыяллаһу анһ әйткәнчә, әзерләргә тиешбез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Әссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.